Татарстан президенті Рөстәм Миңнеханов Кукмара һәм Балтач районнарында булды. Кукмарада универсаль спорт комплексы ачылды. Яңа спорт манежы иң югары стандартларга җавап бирә. Туплы уеннар, көрәш, бокс һәм фитнес белән шөгыльләнү өчен иркен заллары бар. Җирле сәнәгать мәйданчыгында 240 яңа эш урыны булдырылган. Биредә савыт-саба җитештерәләр, президентка 600 малга исәпләнгән яңа сөт комплексын күрсәттеләр. Фермерлар, эшмәкәрләр, авыл җирлекләре башлыклары белән очрашуда урып җыю компаниясе барышы турында фикер алыштылар. Рөстәм Миңнеханов шулай ук Балтач районында булды. Ул анда 20 урынлы балалар бакчасын ачуда катнашты. Ә мәктәпкә җыенырга булыш акциясе кысаларында 1нче сыйныф укучыларына мәктәп кирәк яраклары тутырылган букчалар тапшырды. Рөстәм Миңнеханов яңа экопаркны карады. Аны дәүләт программалары нигезендә төзекләндергәннәр. Җирле аграрийлар белән очрашуда президент авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгына терлекчеләргә азык сатып алуга ярдәм итү вариантларын карауны икләде. Әлбәттә, Кукмара моторына үсеп килә. Без менә килүгә карап чыктык эш урыннары, яңа производстволарны. Шул чакта күрәбез, ничек итеп халык төзи, ничек Кукмара үсә.